Шоумен алып баручыдан нәрсәсе белән аерылып тора? Аңа нинди сыйфатлар хас? Гомумән бәйрәмнәр алып баручысы пешерә белергә тиешме? Бу сорауларга җавапны тәмле көрәшнең алдагы чыгарылышыннан күрегез. Бу атнада бездә кунакта ике талантлы җегет, ике оста шоумен Илшат Исхаков һәм Айнур Сөләйманов көч сынашачак. Шимбә көндезге сәгать 11-дә ТМТV каналында тәмле көрәш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.